Әйләндеме? Казан кызы Лилия исемле. Ул без инде Хәмнә апа инде әйткәнемчә мине алып килгәч, ул да сер түгел, үзе әйтмешли кияү дә бирде бит инде. Әйе, әйе. Шул вакытта мин филармониядә мәрхүм Нурәхмәт Мөхәммәтҗан дигән җырчыга нигә антураж булып ниттеләр инде. Пока шунда эшләрсең дип. Шул вакытта Лилия дә менә минем булачак нием Лилия дә җырлап бирде. Без шунда танышып киттек аның белән. Танышып киттек, без 3-4 ел яшәдек микән? Шул вакытта мин укырга да кердем бит инде монда. Нигә? Сезнең балаларыгыз? Балалар булмады. Булмады бит. Язмышка шулай язылган. Язмыш, менә мин шуңа килдем бит, язмыш, язмыш дигәне. Сөйләргә. Икенче дә, икенче дә шулай ук булды. Аның белән 4 ел яшәдек, балабыз булды. Ул бала өчен инде күп көрәштек. Яшь ярымда АКДС дигән прививка кадап, шуннан соң бала атрофироваться итеп, сәламәт баланы. Сәламәт баланы шулай эшләп инде йөрemәгән җир калмады, бармаган җир калмады, теге хамам булыр, хамам булыр, хамам булыр. Ул йөрмәстәйгә әйләндеме сез? Ул бик әйбәт кенә авызында сөйләшә дә башлаган иде, әйбәт кенә йөри дә башлаган иде. Бер мәлне теге почмакка бара да борылып китә башлый, әйтәм, что-то не то монда. Бара да шунда стенага терәлеп тора инде, бара алып китә алмый. Шуннан җыеп консилиумнар җыйган булдылар инде шунда. Бармаган әбиләр калмады инде. Кыскасы, ул баланың, Сабинаның ни булмады. Диагноз куя алмадылар. Бу АКДСтан соң шундый АКДСтан соң шундый әйләнә башлады. Ә ничә яшьтә ясаткан? Яшь ярым. Яшь ярымда. Ул инде тәпи киткән иде, әнә әйбәт кенә йөри башлаган иде. Күзләре аннан соң чалаша башлады, ике якка карай башлады. Шул ныклап бирдек инде, Мәскәүдә барып карадык. Мәскәүдә дә диагноз куя алмадылар. Аңа шул инвалидность биргән вакытта аның прочерк тора. Диагноз юк. Больница битендә аны бар әйтә алмыйлар барыбер. АКДСтан соң әйтә алмыйлар. Әйтә алмыйлар бер сүз дә. Аның дөресен әйтеп сөйләшергә кирәк. Ул теманы мин бик күп күтәргән, министр каршында мин күтәрдем бу вопросны. Рәхмәт инде Айрат абыйга. Ул да теге кулыннан килгәнчә нитте инде тырышты. Ул вакытта Фарахов иде. Ай-яй-яй. Но әмма ләкин үзе башына килеп чыга алмады. 5 февральдә менә бу нинди үлде ул. Ничәнче елда бу? Менә әле. Менә Ханна апа янында. 22 елда. Ханна апа да янында ята инде. 5 февральдә. Миңа шулар дип әйттеләр, мин каядыр читтә идем, кайтып, кайтып соңыннан бураны бик каты эзләп таптым я. Менә әле кичә барып кайттым тагын. Инде мин инде Ханна апага барыбер нигә теге атнасына бер тапкыр барып, ничектер шунда күңелемне юатып кайтам. Мин аның белән сөйләшеп кайтам. Әле кичә шул яртышар сәгать сөйләшеп торам шунда, я хәбәренә барып. Әт шулай. Язмыш сине дә камчылый икән, Илһам. Бар әзрәк. Менә шул әйтәләр бит, күрәчәкне күрмичә, гүргә кереп булмый диеп. Ул коточкыч, әлбәттә, коточкыч югалту, ул бала. Җыламасын дип әйткән инде соң.